Исәнмесез, саумысыз, Казан тамашачылары. Беренче яз бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сез әле генә Карлыгач исемле җырымны тыңлап үттегез. Ирек Сакаев язган җырларның берсе булды. Инде киләсе җырым өр-яңа җырларның берсен сезнең өчен тәкъдим итәм. Күңеллерәк утырыйк әле. Бүген бәйрәм бит, яз бәйрәме. Сезнең өчен Рәүфә Нурмөхәммәтова җыры «Оныталмам». Кешем юк дигәнегә күңел генә ышанмый. Аларыма тезләнсәң дә кискән икмәк ялганмый. Ничек итеп, ничек кенә йөрәгемә куярым. Гафу итмәм диеп кабатлыйм, үзем юлга карыйм. Ничек итеп, ничек кенә йөрәгемә куярым. Гафу итмәм диеп кабатлыйм, үзем юлга карыйм. Меңе кабат юк дисәм дә эзли сине күзләрем. Горурлыгым баш иеме әйтеп сөю сүзләрем. Ничек итеп, ничек кенә йөрәгемә куярым. Гафу итмәм диеп кабатлыйм, үзем юлга карыйм. Казан! Читтән генә булса да бер күрер идем дигәнсең. Минем назлы язларыма сары сагыш үргәнсең. Ничек итеп, ничек кенә йөрәгемә куярым. Гафу итмәм диеп кабатлыйм, үзем юлга карыйм. Ничек итеп, ничек кенә йөрәгемә куярым. Гафу итмәм диеп кабатлыйм, үзем юлга Башкортстан кунагы Гүзәл Әхмәтова. Зур рәхмәт.